Көзле күңел күзгісі. Көзле фикір езағына сөз ашқышы. Жанлы сөйлем, ихлас аралашу, көзге көз қарашып тапшыруында. Оқылмаған китап, yazılmagan роман, шешілмеген табышмақ. Ол менің геройларымның көңілләре. Неше еллар Туган тел каналы аша сезгә яхшы таныш, яратып өлгергән тапшыруларыгызның берсе көзгә күз карашып тапшыру аша. Йөрәктән йөрәккә матур күперләр булдыру өстендәбез. Быелгысы елда күзгә күз карашып тапшыруның 7нче мизгелен ачабыз. Мөгъҗизәләр тудырмыйбыз. Мөгъҗизәләр янәшә. Беренчедән ул табигать, икенчедән ул кешеләр. Кешеләрнең ихласлыгы, гаделлеге, кешеләрнең изге гамәлләре, якты йөзләре, матур эшләре, адымнары дөньяны ямли. Бу җәһәттән мин бик бәхетле. Һәм инде бу кешелектә экраннар аша сәнгать күгендәге йолдызларыбыз алгы сызыкта. Бүген дә үзгә бер моң бездә кунакта, үзгә бер ки ахаңы белән тамашачыларның күңелендә урын алган җырчыбыз. Хәерле сәгатьтә башлыйбыз. Тапшыруны әзерләп алып бара Зифа Нагаева. Кем ул бүгенге героебыз диярсез, ишетерсез. Şilter şeli bir kene almağaş, yıllarının yağmalı yazında. Şilter şel bir kene almağaş, yıllarının yağmalı yazında. Bir yemin kurmimin bakşamının, eğer siz bulmasağız yanımda. Bir yemin kurmimin bakşamının, eğer siz bulmasağız yanımda. Урманнарга барып кирсә, сандугачлар бу ни дип сайрадан туктар иде. Шишмә елгаларга барып кушылган тәңгәлдә ул җырлап торса, бу тавышны ишетеп, дулкын-дулкын ярларына какмый тынып торыр иде. Айсылу Тақиянузова. Әй, беләбез дип тора торгандыр безнең бүген тамаша кылучыларыбыз. Исәннәрмесез дип дәшәсе килә. Барлык безнең белән бергә булганнарга һәм Айсылу сиңа ничек кенә хәлләр? Саулармысыз, Зифа апа, һәм барлык тапшыручыларыбызга хәерле көннәр теләп калам. Зур рәхмәт чакыругыз өчен, Зифа апа. Инде күптән көтеп алдым сине. Күптән үзең турында белешмәләреңне күбрәк җиткерәсе килү теләгендә яшәдем һәм бүген инде бу максатка ирештем. Алып китәсе килә тапшыруны, әлбәттә, Башкортстанның гүзәл, матур якларының берсе Шакмагыш кызы, андагы Дамир Үзбәк улының Рәсимә Тимербай кызының 3 кыз арасында игезәкнең сыңары булып якты дөньяларга килеп, һәм артабан үзеннән рәхәтләндереп сөйләтеп алып китәбез. Үзеңне белгәннән бирле җыр һәм Айсылу һәм җыр сөйләп кенә китәлек. Без инде бәләкәйдән үк менә 3 кыз үстек, Аллага шөкер, апам Ләйсән, игезәк сыңарым Айгөл. Мин бәләкәйдән инде туганнан бирле исемдә калудан бакчага кирсәк тә җырлыйдырык, тышка кызлар белән җыелсак та җырлыйдырык, концерт куядырык, менә шулай бәләкәйдән үк җырлап үстек инде. Әним ягыннан да җырчылар күп үзләре инде менә җырлап йөрүчеләр. Һәм дә әти ягында бик моңлы, шулай бик моңлы, матур гаиләдә үстек, Аллага шөкер. Мәктәптә ничек кенә хәтердә, мәктәптә җырлап торгач бит инде ул азрак кына шараларда да һәр вакыт шул җырлап, матур итеп сәләтле булган балаларны һәр шарада алдынгы сызыкта күрәсе килү теләгендә укытучылар. Ничегрәк беренче укытучым Рәхмәт аңа Ләлегалиевнага, ул безне инде менә матур итеп сөйләгез, шушылай итеп матур итеп җырлагыз дип шушылай нык тырышып инде ул безне укытты.
Bütün fəndən də, matematikasından da, rus языктан да, енді менә рус теленнән дә бар нидән дә нык шундый җитез алдынгы класс булып без шулай укып килдек. Хыял кем булу иде бәләки чактан? Бәләкәйдә минем хыялым табиб булу. Менә бит. Ни өчен икән алай? Кемнедер күреп, нидер үрнәктәме, яки үзеңнең шундый теләгең кайчандыр бәләки генә чакта барлыкка килгән микән? Минем менә әле дә укыллар казаялам бит инде булай. Әйе. Менә шушы хирург буласым килә ди шундый сәләтем. Бу инде минем олы малайга да бигрәк күчте теге барсында медицинаны тоже якынрак күрә ул. Но медицина юлын сайламадым инде. Әниемнең бит инде һөнәре бухгалтер булып гомер буе эшләде. Без инде укудан соң бухгалтер, экономист, ревизор һөнәрен үзләштердек игезәк саңарым белән. Аннан инде аны укып беткәчтен инде анда укыган дәврдә инде мәктәп елларында да шушы һәрбер чараларда катнашып җырлап килдем. Аннан инде менә шунда нидә укыганда бухгалтер, экономист, ревизор һөнәрен үзләштергәндә мине инде күреп алдылар. Район мәдәният йортындагы худруклар чакырып алдылар. Анда бөтен районда нинди мероприятие булса да барсына да катнашып килдем. Ары таба инде эшкә алдылар, әле анда эшләп йөрдем мин. Шушылай Артистлардан елмаю йөгертә торган бер ни бар. Артистлар хакында сүз алып барганда, нишләптер сәләтле кеше физика, математика ягыннан аксаклый диләр. Менә җыр ягына, икенче якка китә торган җырчы, рәссамнарны белмим, ул якка ул төшенчәгә алар килә микән, юк микән нишләптер шулай. Син менә җырлап торган күңел, бүгенге көндә хәзер билгеле җырчы булгач бит инде әйтә алам. Ничек син бухгалтер һөнәренә, икътисад юлына китеп, үзең теләп сайлап укырга баргансың? Математика фәннәрен математиканы яратам. Әле дә менә әйбәт укыдым димәк, белемем математиканы яратам. ныклы булган. Малайның бит инде уртанчы малай безнең әле эшкә күчте. Дәресләрне инде менә эшләйбез, Аллага шөкер. Кайбер җырчыларны акча гына саный белә дип тә шулай итеп көлеп куйганнары бар. Барыбер дә йөрәк үзенекен итә. Стәрләмәк мәдәният агарту училищесына юл ничегрәк булды? Укып беткәч, мәктәп шушы экономист, бухгалтер, экономист, ревизор һөнәрен үзләштергәч, җырлап йөрдем бит инде. Бүтән чараларда катнаштым. Но аныңчы минем шушы табиб булу һөнәре булса да, барыбер дә минем җыр тартты. Җырчы буласым килде. Җырчылыкка барайым, укыйм, керәйм дип, менә башта әле бер һөнәрне аласың, әнидә тидә бик катылар ялар, бик ни шундый таләпчән, төптән уйлай торган кешеләр. Башта менә һөнәр аласың әле, аннан соң юлыңны карарсың дип каршы килмәделәр. Стәрләмәк мәдәният техникумын укырга кирдем инде хор дирижер бүлегенә. Айсылу, менә шушы мәдәният юлында, икътисад юлы белән мәдәният белән дәвам итеп, язмышыңны китеп барган вакытта, димәк, очрый мәхәббәт, күңелнең чәчкә аткан чагы, һәм инде тормыш икенче төрле юлдан китмәкче булып торганда, синең алда шундый сорау. Бу ничегрәк булды? Танышулар, килеп чыгулары, һәм инде гаиләнең төп нигездә башлангычы дип әйтәсе килә, беләсе килә бит әле бит. Укып йөргәндә, бит инде укып беттем, лицейны тамамладым, бухгалтер, экономист, ревизор һөнәрен үзләштердем мин лицейда. Аны укып беткәчтен бер егет тормыш иптәшем була инде. Инсаф Фәнүз улы Камалов, бик озак та йөрмәдек инде. Бер очрашулар берәр атна чамасы булгандыр инде. 8 мартка чәчкәләр дә алып килде. Мин сине урлайым дип китте бит инде. Юк әле, нинди урлау, мин укырга керәм әле, укыйм әле, мин җырлаганды белде бит инде. Җырны бик ярата, җырчыларны бик ярата, җырны нык разбираться итә. Репертуарында бергә сөйләйбез. Менә укырга керәм мин, юк әле, нинди кияү кайгысы әле, мин апа да чыкмаган бит әле ул вакытта кияүгә. Апаны ташлап нинди калды, иш китәм әле. Урлау өчен сынмасын дидем дә инде. Шул килеш бу җегетем минем югалды. Ничәдер ай үтте. Как раз 11 август 1999 елны солнечное затмение иде. Кояш тотылган көн. Без шул көнне мин инде район мәдәният йортында эшләп йөргәндә концерт куярга бардык. Концерт куярга баргачтын, өйгә кайтырга кирәк бит инде. Бүген солнечное затмение, бер кая чыгарга ярамай. Өйдә генә утырабыз, бер мәлне ишек шакыйлар.
ишек шакыдылар, барсы йоклап яттылар бит инде, йокларга яттылар. Ишек шакыйлар, мен әйтәм, бар әле, игезәгемә дә әйтәм, Айгөл, син аш димен, апага да әйтәм, юк, без яттык, бар инде, син чык. Әйе, шул килеш ачсам, минем җегет түгел, икенче бер җегет тора, әйдә ди, Айсылу чыга әле ди, кода тиешле бу. Әйдә чыга әле ди, Айсылу ди, сине ди инсаф көтә ди, тышта ди. Ние мен әйтәм, үзе кермәгән. Әйдә инде чыга әле ди, ни ди. Минем как раз бергә укып йөргән кудаша кыз Алияның туенда без танышкан идек, свидетельница булган идем мин. Әйдә ди, как раз сине көтә ди, Милош апаларга барып киләбез ди. Мин тиз генә йөгердем дә чыксам. Тукта, кием салым нинди иде? Кием салым шул күлмәгигә. Әле ночной рубашкага кимә алышманым. Өйдә кигән күлмәгем, матур гына зәңгәр күлмәгем бар, күлмәги. Аягымда аны ирдә сөйләй, галыш кына кидем дә. Ай Аллам. Плащны да бүркәндем, плащым бар икән, плащым да бар. Сезнең заманда да шулай булыр икән, әйме? Әйе. Шуннан. Шуннан мине машинага утырттылар да, әйдә барып киләбез әле, Милош апалар да, Алия да сине көтә ди. Утырттылар машинага. Инде Милош апаларга да бармадык инде, бер кая да турга киттек. Ние кая барабыз, мен әйтәм. Әйдә бармайбыз менә димен. Юк ди, ни ди, барып киләбез әле, ни ди, авылга ди, әйдә ди. Юк, мен әйтәм, ди авылга. Кайтарыгыз мине димен. Юк ди, ни ди, Айсылу ди, сине без ди урлайбыз ди. Ничек инде урлайсыз, мен әйтәм, минем әниләр, әтиләр. Әйтеп урлый. Әйтеп урлый әле. Җитмәсә, әйме? Әйе, артка да карама, әйдә ди, ни ди, киттек ди, шушылай. Шул килеш шуннан соң төштем инде, төшерделәр мендәргә. Анда инде әни белән әти дә артымдан килгән иде. Шул килеш калдым инде. Китсез бигрәк теге сөйләшеп, сүз бирешеп, вәгъдәләшеп, спектакль уйнаган кебек булгансыз ич. Әйе. Галуш белән төштеңме инде син теге мендәргә? Галышлар белән төштең дип әле дә шаяртып куя. Әйе. Менә шушылай Әниләренә әйтеп киткән булганмы юк, инде? әниләре дә белмәгән. Барып кирдегез дә аннан гына. Әйе. Аларында шул минутта гына Әйе, әйтеп. шәйләр әзерләде. Кайнам белән Биянам белән Биятам бик әйбәт кешеләр булып чыктылар, әйбәтләр. Исән саулармы? Биятам мәрхүм булды, әтиебез бик яхшы кеше иде. Биянам, Аллага шөкер, дөнья көтеп, шешкәләр өстә. Әйтергә кирәк синең үзеңнең әтиеңдә. Әйе, әтием дә мәрхүм, кызганычка каршы менә 4 ел инде. Бик әйбәт кеше иде минем әти. Әйе. Әнием исән сау, тоже кошкортлар асрай, шешкәләр үстерә. Шулай безнең инде бөтен балаларыбызны тәрбияләшергә ярдәм Ике яктан иттеләр. әниләре рәхәтләнеп карап утырсыннар әле, горурланып, менә бөтен халык яраткан Айсылуның якын итеп күңелен сезгә ишеттерү теләгендә без һәм сезгә рәхмәтләр әйтәбез әниләргә, шулай диек, сезнең әниләргә кайнаң белән. Бергенсің сені миңа, нұрын таңнарының, жиғансың сені миңа, бар гүлін даланың, бергенсің қанатылар, талпыныр шағымда, балалық рәхмәті, жырымда шағылар. Әдірлеп үстірген, мен сенің жемешің, ойының гүлі бақшан, осылы жел сулашан. Үнді бой жетсем де, мен сені сабыймын, көңілің назлары, көзіңнен таныймын. Айсылу, әйтәләр бит, менә төрле юллар белән кавышулар бар, тормышта, язмышта төрле бурылышлар бар. Ләкин мин теге ачык кына әйтеп әйтмәсәм дә, син моңа үзең теләгәнчә җавап бирәсеңдер, син бер үк тормыш иптәшеңә ничек була ул 3 тапкыр гашык булу? Сынау булдымы инде ул, менә шулай туры килде. Без аерылып та тордык. Аннан яңадан бардым. Аннан инде әле улыбыз безнең бәләкәй иде, 10 айлык кына иде, анда без аерылыштык. Шушы нишләптер инде. Ул безнең арабызда 10 яшь. Ел буенча 10 яшь, айлап шутласаң 9 яшь. Ул мин бит инде 80-нең башы, тормыш иптәшем 70-нең азагы. Әйе, бар гына бит. Әйе, 10 яшьләп безнең ара почти әйе. Ул инде теге олырак, теге өлкәнрәк, икенчерәк сөйләй. Мин әле бала чага 19-да гына чыктым.
Ничә яшь дигәч, мин аның яшен дә белмәдем, Зиф апа. И Аллам. Ничә яшь дигәч, Ләкин ничектер күңелеңә охшаган егет булган инде. Ул галошуны сүрәп кире кайтып та киткән булыр идең, ниме? шулай. Шулайдыр. Аннары икенче, өченче тапкырда ничектер сез менә аралар суынганда да яңадан берләшү. Ничек мин шуны менә катгый рәвештә тукталасым килми. Теге үзегез генә белгән җирләре бардыр. Ләкин кабат берләшергә ни ярдәм иткән сезне? Ни сезнең менә бер-берегезгә ансыз булмый дигәне? Мин аннан башка, ул миннән башка булмый дигәне. Ни сезне бала гына түгел бит ул монда. Балалар гына ямамый, ямаулыкларына, яраларны. Шулай бит. Ни сезне яңадан кушкан? Кайсы якларыгыз сыйфатларының бер-берегезгә кирәк дип тапкансыз икән? Моны уйлап карасаң, инде ул бәләкәй чакта бит инде менә шул 10 айлыгы Ефидан, аннан соң кушылды, аерылыштык та 2-3 яшьлек чагында яңадан кушылдык, аннан тагын әзрәк аерым тордык та, ул аерым дисәк тә килеп торды инде ул, малайын ташламады. Килеп торды. Аннан яңадан 7 яшь булганда тагын кушылдык. Калган 2 улыгыз ахырда соңдан бер-бер артлы. Әле бәләкәйсе турында да әйтербез күптән түгел генә. Әйе. Туды бит инде малайларны әйтергә кирәк, шәп җегетләр. Зурысы Фидан, Рамзан, Данир. Шундый шәп егетләр үстерәсез. Үзеңнең гаиләдә 3 кыз булган, менә син инде шуның теге планын тутырмакта кебек булып киткән. Шул бергә булган яклардан менә иптәшеңнең шулай да кайсы ягына таянасың? Тәҗрибәдә күбрәк булган барыбер да. Ул капма каршы булганы, холык фигыльдә барыбер бит төрле кешеләрбез без. Төрле гаиләдә үскән. Беркемне дә ул ике бәндәне кавыштырыр өчен әзерләп алып китереп тоташтырып куймыйлар, шулай бит. Шуңа күрә барыбер да син кайсы якларын аның ихтирам итеп таяна торган якларын дип алып киткәнсең бергә булган чакларда. Әйе, тирәнрәк үләй совет бирә, киңәшләр бирә, шулай итәргә, булай итәргә. Менә сәнгатькә килгәндә дә бит инде җырны бергәләп сөйләйбез. Аңлатыңнатам. Сезнең очракта кеше аптырар иде. Берәү булса җырыннан көнләшкәнгә киткәләп аерым торып алганнар дияр иде. Күпләр арасында җырдан көнләшү бар бит инде. Җырлап торган хатыннан көнләшү бар. Сине кеше күрә, сине кеше карый, мәҗлесләрдә дә сиңа багалар диләр бит инде. Ә монда синең чынында исә җырыңны күтәреп торган, ләкин холык фигыльдә. Миңа калса сине үзеңнән дә булмады микән? Юк, менә катыл гына бар инде ул икебездә ни бит кызулырак бар. Но хәзер мин икенчерәк уйлыйм. Мудрость күбрәк, акыллырак уйлыйм. Ул эндәшкәндәрәк, эндәшмирәк калам, ишетмим. Анарга булай тәсе булган. Кызыклы итеп картайганнарда искә төшереп утырга. Аерым торып алган сайын сине яңадан урлап алып кайтасы булган. Үзе дә безнең белән бер елмаеп алсын әле. Иң мөһиме бүген 3 балага әтиәнисез. Җырың алда, эшләрең, хезмәтләреңә тукталып китәсе килә. Хезмәтләрең буенча син район мәдәният йортында да эшләп, аннары менә бүгенге көнне балалар иҗат үзәгендә матур итеп эшләп киләсең. Әйдә әле синең шын хезмәт итеп, менә чын-чынында хезмәт хакы белән бәйле эшләреңә. Җырны бит син уникаль рәвештә, кайдадыр чыгышлар эшендә, чараларың турында да тукталырбыз бүгенге көнне. Бу хезмәт эш дәврең хакларында. Балалар иҗат үзәгендә эшлим. Монсы декреттан аныңчы мин эшләдем профессиональ лицейда, шул үзем укып чыккан һөнәри лицейда балаларны җырларга өйрәттем. Бик күп 14 еллап анда стажым булды. Аннан китеп бәбәйләр таптым бит инде. Бәбәйләр тапкач эшләп бит инде шушы җырлар белән мәҗлесләр үткәреп йөрдек. Барыбер да балаларны ниядер тагын өйрәтәсем җырларга, менә үзем белгәннәрне өйрәтәсем килде. Балаларны. Шунлыктан инде яңадан шушы эшемне дәвам итәргә булдым. Педагог по вокалу, җырда. Синдә педагог сәләте дә димәк, каяндыр аерым рәвештә күңелен талпындырып торган. Безнең нәселдә картинам преподаватель, педагог булып эшләде, преподаватель. Чөнки балалар белән эшләү җиңел генә түгел. Аны юктан гына менә барыйм да эшлим белә генә булмый, шулай бит? Шулай. Балаларны бөтен үзенчәлекләрне өйрәтәм. Тавышны куябыз бит инде. Тыналышыннан бит инде, тыналышу, дыхание, шәйтсәм ярыймы? Тыналыш. Тыналыштан бит инде куябыз. Шуннан бөтен техникаларны өйрәтәм. Заикат иткән балалар бар бит инде. Заикат иткән балаларга бигрәк тә бу Әйтергә кирәк, алар җырлап китә бит. җырлап китә. Хәрефләр чыкмый хәзер күпчелек балаларда. Ырлар чыкмай, шылар менә аларга бик кирәк тә шушы файдалы шушы дәресләр.
Аннан инде аңардан тыш үземдә бит минем тоже балаларымны индивидуально да занимаюсь. Профессиональ студия бар үзебезнең Ихатада. Тормыш иптәшем минем кул остасы бит инде. Әйе. Улым белән, Фиданым белән бергәләп эшләп шушы профессиональ студияны булдырдылар. Балалар килә, җырларга өйрәтәм анда да. Менә бит үз аллы син үзеңнең ихатаңда, димәк, шушы эшне башкарасың. Записларны эшләйбез инде, ансы инде олы улым. Фиданым тавыш яздыра, сводить итә. Көенә килгәндә аранжировкаларда эшләп куя. Ул музыкальный школаны бетерде бит инде. Әйе. Баян буенча. Аннан ул аның белән генә булышмый инде. Эш урыны бүгенгесе көнне Октябрьский электросетьта мастер булып эшләй. Шакмаш буенча мастер участка. Әйе. Аның магистратурада укый. Бүгенгесе көнне икенче эшен ала инде. Башта беренчесе агроном һөнәрен үзләштерсә, хәзер инде шушы энергетика буенча укый. Уртанчысы Уртанчы улым 3нче класста, бәләкәче безгә инде 5 яшь. бәләкәшне инде алып кайтканыгыз синең җыр юлында бик күтәрелеш чагың. Аптыратып та куйдың бик күп кешеләрне. Кайбер кеше 2 балам бар инде. Барысы да бар бит инде, дөньям түгәрәк, иптәшем белән матур итеп яшибез, җырымны алга куярга кирәк тә, җыр юлында үсәргә кирәк диләр дә, тукталып калалар. Инде шул аралыкта. Син кыю гына итеп, без бөтенебез дә аптырап та калдык. Сөендек тә бу хәбәрне ишетеп бәби алып кайттың. Бу уйланып, шулай уйладыгызмы иптәшең белән? Мен инде менә шул Фиданыбыздан соң кызна бит инде 2000 елны улыбыз туды, 2008дә кызыбыз туарга тиеши, әмма ләкин бик сынауларны үтәргә туры килде. Анда бик күп булды минем сынаулар. Шул кичерешләр бик файдага булмады инде ди. Исәнлеккә. Исәнлеккә, сәламәтлеккә кызыбызны югалттык инде. Аннан соң кызыбыздан соң инде нык теләк булды. Яңадан табам әле мин бәбәй дидем. Афарин. Әйе. 2016да инде ана бигрәк тә Зифа апа улыбыз сорады бит. Эй, әни, әти, өлкән әйгәч тә табалар бит. Ап кайтыгыз инде бер апай. Киемнәрен даже саклап тотадыр ул. Киемнәрен. Монсын бер кемгә дә бермисең, апайым тугач, дип шулай. Төш сөйләймия, әни ди, мин ди бүген ди бер бәләкәй генә бәбәй малайны минем ди итәгемә ди куйдың син ди төшемдә ди. Шуннан соң мин авырга узганымны да белдем. Менә бит. Әйе. Малай Рамзаныбыз туды. Баланың теләкләре дә үзеңнең күңелеңнең теләкләре белән ашырып җиһанга, теге Аллаһка тапшырылган булып чыга. Әйе, Аллаһка шөкер. Бәләкәчебез инде ансын уйламаган җирдән тага килеп чыкты дiyeyim әле. Әйе. Табам гына дидем. Аллаһның бүләге. Аллаһның бүләге. Җырлыйлармы малайлар? Җырлыйлар алар. Улыбыз уртанчыбыз тоже Баян каласына йөри. Әйе. Менә җыр юлыннан китәрләр әле генә дигән юкмы кайсыныңдыр берсе? Онсын пока Атылып күренә бит инде кайбер. Атылып бәләкәшеннән булырга может мөмкин. Уртанчыбыз да бик как артистка инде ул төрле рольләргә кереп итеп ала белә шундый. Айсылу җырчыларны үпкәләтәсе килми. Ләкин синдәй тавышлар әйткәннәре бар синең хакта. Мин үземдә ишеткәнем бар. Ник ул бигрәк сәхнәләрдә Уфа тирәсенә җылышып, бигрәк сәхнәләрдә үзен күрергә юл ярмады икән. Аның кебек җырчылар бит филармония залларында җырлап, хаклы ялларга китәргә тиешледер инде дип, менә шундый бәя бирүчеләр, булгалап сораулар биргәннәр бар синең хакта. Бер вакытта максат куелмады мала иптәшегез белән икегездән тарафтан. Иптәшем бүгендә әйдә тырыш яңадан чыгарга кирәк бит инде дип анда уйлар бар. Менә шушы дөнья мәшәкатьләре белән эшләп йөреп аны менә әле бу азакы елларда да уйлый башладым. Элегрәк бит инде сольный концертларында эшләп карадым. Ну, хыялда һаман да яшәй әле ул. Хыял бар. Ул Казанга да урнашкан чагым булды. Бармый калдым укып биткәч. Аннан инде Уфада килсәк тә утырырбыз да бар да, әле инде йорт салып чыккач, чакмашыбызга Ихатабыз булгач, пока яши бирәбез инде.
Ерактагы кояш җылырак яктырта халык күңелен дигәненә дөресрәк дип инанырга кирәк бу тәңгәлдә. Чөнки син чыгарга инде дигән әйбер чыкмаганмын дип уйлый күрмә. Син билгеле, сине таныйлар, сине яраталар, синең моң халыкның күңелендә урын алган дип куркмый әйтәләр мин. Әнә шул вакытта теге якта кул чабалар. Ничегрәк репертуар сөйлисең син менә? Күңел йөрәк халәтең ничек сине чакыра инди җырлар сөйләгәндә? Күбрәк мин моңсу җырларны җырлыйм. Бөтен ул бит җырлаганда бөтен космосларга, әллә кайларга менеп китәсең. Бөтен күз алдыңа килеп, әллә кайларда йөреп чыгасың. Бөтен халыкның менә күңеленә кирип, күзенә кирип, якыннан итеп менә җырларга сеңдереп җырларга яратам инде. Тоясыңмы син килгән җирдә минем тамашачым монда дип үзең җырлаган вакытта ук сизелә бит. Сизелә. Яки берәр җирдә авыррак бара бит әле дигән бармы шуны тоясың? Бар. Менә шул Ниндидер энергетикарак, карарак әзрәк менә. Әллә аның теге карарак дисәм дә, әллә настроениесе булмаган кешенең дә бит инде безгә бирелә, без сизәбез аны. Бүгенге сәнгать күгендә үзеңнең остазың бармы? Остазым Әлфия Авзалова. Әлфия апа. Илектән. Илхам Шакиров, Хәмдүнә Тимергалиева, Хәмдүнә апа, Хания Фәрхинең, Айдар Галимовның җырларын, Зифа апа сезнең җырларны без җырлап үстек бит. Рәхмәт зур итеп. Шуңа күрә дә әйтәсе килә, теге үрнәк алу остаз гына түгел, үрнәкләрен ала күңелләреңдә кабат кайтарып, шулай җырларың аша шундый ук матур мелизматикалар белән бирү бәхетенә өлгәшкәнсең. Синең мелизмаларыңда бик өстенлек. Алар бик куе синде. Алар үзенчәлекле һәм бик моңлы халыкчан. Хәзер инде мондырак тапшырулар аша мин яратам бу тапшыруда күңел төпкеленә төшәргә. Тормыш сабаклары дидең. Нинди сабаклары тормышның үзгә сабаклары сиңа көч бирде? Көчле ихтиярлы итәргә сине этәрде тормышта. Тормышта санаулар аша киләсең бит инде. Санаулар булмады түгел. Бәләкәйдән үк әлдәле мин рәхмәтлемен апама. Мин 3 яшьлек чагымда олы емкость колодец бар бит. Олы емкость колодецта әти безнең заводта эшләде. Матур йөзекләр, цепочкалар безгә эшләп кайтадыр, сорайдыр инде. Эш вакыты бит инде безнең әниятиләр гомергә мал асрап яшәделәр, пешән ияләр. Biz инде апам белән шул емкостта кораблик yüzdерәбез. Кораблик нәрсәдер yüздерәбез инде. Олы күршедә үй салалар. Нык биек. Шунда минем төшеп китте дә, мин шуның артыннан үземдә. Алла. Шул йөзек артыннан төшеп китеп, ярый апам Кырымда булган. Булмаса бер үзем булсам, шунда батып үлгән буладыр инде. Апам мине күлмәгемнән сүрәп чыгарган. Шуннан исемдә дә юк, өйгә кереп уянып китсәм инде шулай йоклап киткәнмен шул килеш. Аңымны югалтканмын инде. Шулай коткарып калды. Игезәк карындаш шунда игезәгең бит инде синең сез аның белән ярактан бер-берегезнең авыртканын, авырганын, бер-берегезнең проблемаларны яки шатлыкларын сизәсезме? Сизәбез инде ул аны нитеп көйләнеп торабыз. Айгөлдә бит инде минем һәр вакыт ярдәмчем булды дигәндәй, гел Кырымда дигәндәй. Бөтен даже кызык җырны онытып куясың иногда концерт вакытында. Элегрәк Айгөл, бу җырымның минем мәйтәм ничек башлана әле? Шылтыратам да, не шушылай? Аның слух һәйбәт, память яхшы, истемәсен. Шулай әйтеп җибәргән чаклары бар. Аннан дәрестә барганда да мин математикадан аңа әзерләшсәм, ул миңа бүтән фәннәрдән шулай ярдәмләшәйдик бер-беребезгә. Гаиләдә син лидерме, иптәшеңме? Уртакка килебрәк сөйләшәбез без. Һәрбер нине киңәшләшәбез.
Шулай син Тигезрәк бара. Тигезрәк бара, Гәпләшкәндә күбрәк кем җиңә? Менә шул хуҗалык эшләре буенча да алып китәбез бит инде, гәпләшмичә булмый ул. Төрлечә дә була инде. Шушылайрак итәйек бит дип, мин инде акыллырак ни совет бирергә тырышам. Алай булмый бит ул. Булайрак бит димен. Акчаны кем туздыра күбрәк? Мин күбрәк туздырамдыр инде. Күп кирәк бит бей. Туздырам дисәм инде. Рәхәт сорау. Хатын кызга килгәндә иратка бирсәң ул сорауны барыбер әйтәләр хатын кыз инде дип әйбит. Менә син күбрәк өйрәтүчеме, кемнәреңнедер, балаларыңа түгел. Кайбер вакыт кеше бит инде менә киңәшен бирә, һәм ялыктырып та куя. Яки сине күбрәк киңәш саласыңмы, колак саласыңмы кеше киңәшләренә? Мин өлкәнрәк кешеләргә колак салам үзем. Эштәгеләр инде менә Айсылу дип үземә минем мөрәҗәгать иткәннәре бар. Шушы чакта нәрсә булыр икән? Менә ди киңәшне ди һәр вакыт син дөрес бирә беләсең диләр. Анда ягым. Аннан ярдәмчел ягым бар. Әйдә әле, шулай бернән итеп алайык әле. Шушыны решать итеп алайык әле. Ярдәмгә инде ике кулымда. Минем шундый соравым хәтта алда торган, үзеңнең кайсы якларыңны хөрмәт итәсең, бу сыйфатлар бит инде. Һәм шуларны үзең әйтеп үк тә куйдың. Алдагы сорауга җавапларны шул якларың белән үзеңне хөрмәт итәсең димәк. Менә кайсы тискәре ягың менә? Аякчала да тора Айсылуга. Әкренлек инде минем ирәт эшләй. Әкренсең. Шулаймы? Бер дә шулаймы? Шулайрак ди инде ул. Бу табигатың буенча. Табигатым буенча. Әкрен бит әле морадына барып җиткән ди, ишен җиренә җиткергән ди. Кабалан үзен бетергән ди. Ансы да бар. Ансы да бар. Һәм инде гафу итә алмаслык хәлләр булдымы тормышында? Бар инде ул бар. Әйтеп үтмәйбезме, калдырасың баларын сер итеп. Гафу ителмәгәннәрне дә иттем. Шулаймы? Гафу үтенделәр, Аха. ителмәгәннәрне дә иттем. Кайбер кеше әйтә, мин юк дип әйтә алмыйм, менә йомшакмын. Әйе дияргә күбрәк туры килә дә, һәм үземә авырлык китерәм. Андый чагымда бар. Син юк дип күбрәк әйтәсеңме, әйене күбрәк әйтәсеңме? Әйене күбрәк итәм. Менә бит. Мактаумы тәнкыйтьме икән Айсылуга кулайрак? Мактауны яратасыңмы әллә тәнкыйтькә? Икесе дә. Тәнкыйтьне мин как ни? Миңа шушылай бит, мин менә уйларга кирәк димен. Даже менә кинәт кенә нәрсәдер карап утырсаң да, нәндәйдер сүз ишетсәм, менә моңа син игътибар ит әле Айсылу. Бу бит шушындай синең чагың булгалады. Әйдә менә моңа колак сал дип үземә знак биргән кебек була миңа. Һәм мактаганда инде шатланам инде. Рәхәт. Рәхәт. Кайбер кеше әйтеп тора бит, ой мактама, иштән генә барыбер бит рәхәт инде ул, әйме? Рәхәт. Һәм сайлыйсыңмы ялгызлыкны, ялгыз калырга авыр вакытта, яки күмәк кешегә омтыласыңмы? Төрле. Уйланыбрак утырган итәм дә, әмма дә ләкин барыбер эшне тырнай бит ул, эштән нитеп киңәшне сорайм. Авыр ни, үзем решать итәлмәгән вопрослар булса. Синең белән иң күбе кем идара итә ала? Балалар. Шунлапмы? Барыбер да идара итә. Балалар. Менә шундый язып куйганмын бер алым, дуслар кайбер вакыт үтеп баручылар гына булып кала, яратканнарның кайсыдыр арадан танышлар гына. Бик жәл, ләкин шундый да була. Дуслыкка нинди караш? Үткенче генә булып калганнары бармы? Яки синең гомер буе килгәннәренә таянасыңмы һәм яратканнарың, якын иткәннәрең? Дуслыкка килгәндә инде ул киңәшләшәм мин күбрәк үземнең якыннарым белән. Укыгандагы дәүрдәге кызлар белән әле дә сөйләшеп, ярак аралар булса да киңәшләшәбез, сөйләшәбез. Якын гына андый теге әхирәтем бар дигән сүзем юк. Бик ачылып сөйләшә торган кешеме син, әллә? Юк, барыбер вадалилар бит алар. Кала әзрәк аста. Сукыярларның аларның төбендә, инде төптәрәк. Ачылып бетмиләр. Йолдызлыкка ышанасың, әйе? Ышанам. Шулаймы? Менә иртәрәк башлыйсы булган дип үкенгәнең юкмы бу җыр юлындагы нине, сәнгать юлын? Иртәрәк башлайсы бар дип бар андый чаклар, кузгалган чагымда да, юл ачылмай торды бит минем Зифа апа. Менә шушы кыздан соң юл ачылмай, Урал Рашитов мөмкинде җырларын тоже җырлыйм. Айсылу, юлың ачылачак әле. Әле тагын
Бер малайны алып кайттым да, әле тагын берне табасың әле Айсылу дип әйтеп куйган шунда. Менә шул дөрескә килде. Менә бәбәйләрен табып бит, анасын юлын ачалар. Яллар ничегрәк үтә һәм ялны син кулай күрәсең кайсы җирдә. Халыкка барсы да кызыклы бит. Туганнарым белән менә утырып чәй эчсәк тә, мунчамны рәхәтләнеп керсәм, миңа шул ял. Әгәр дә урыннарны алышып утырсак, сөйләшү рәхәт синең белән, менә һәрбер сорауга ачык күңел белән җавап бирәсең. Айсылуга нинди сорау калды бирер идем мин Зифа апа урынында шул сорауны үземә дип әйтсәк, нинди сорауларга җавап бирер идең тагын? Башта илне тынычландырыр идем. Ил тынычланса, күңел тыныч бит. Бүгенге көндә ярдәм көткән кешеләр күп бит инде, постельдә ятканнарыбыз бар. Менә аларга ярдәм итәрим. Тагын берәр сорау калмасынга уйлап карасаң, бармы шундый күңелеңне дулкынландырып торган сорау? Яңадан тусаң, җырчы булыр идем. Кызыклы бит, әйме? Тыңлайга Күбесен кабатлар идем, күбесен калдырыр идем. үзгәртергә дә бармы? Үзгәртерим бар идем. Бәлки кайсы җирләрен үзгәртер идең дигәнендә, үзе күңелендә калсын дип, мин дә калдырам. Төпшенмим. Чөнки тирәнрәк ул уйлары Айсылуның. Мин аны сизәм. Шулай бит? Һәм шундый сорау бирмәй булмый, алган инде төп хыял, үзгә бер максат. Нинди уйларда яшисең киләчәккә карап? Киләчәккә инде Алла бирсә, балаларны аякка бастыру. Аякка бастыру, тырышырга бит инде. Сәламәт булу. Бүгенге көнне сәламәтлегең булса барсын да эшләп була. Исән-имин булып, тигез булып, балаларның үстереп, олы тормыш юлларына чыгарып, бәбәйләр сөеп, җырларымны, җырланмаган җырларны җырлап, үземә булган җырларны ишеттереп, халыкны сөендерүдә яшим мин. Минем зур теләгем, әлеге минутта мин сине күптән күзәтүче, хөрмәт итүче буларак, теге зәңгәр күлмәкле дип әйттеңме яшь чагыңда урланып киткәндә. Галош кигән, мендәр өстенә тып итеп кенә басып кына торган мизгеленә йөгереп кенә барыр идем дә, Айсылу синең киләчәгеңдә бар да матур була дип, ышандырырлык итеп әйтеп китәр идем кулымнан килсә. Чөнки чынлап та өлгәшенгән матурлыкларың хайран тамаша. Безгә килүеңә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Күңелеңдә, һәрбер кешенең күңелендә тегәнәкле җирләр була, авырттырып чәнечтереп торган җирләр була. Миндә дә бар, синдә дә бар, тамаша кылучыларыбызда да бар. Бар гөлләр чәчкән түтәлләрең була. Синең гөлләр чәчкән түтәлләрең буйлап күбрәк атлыйсы килде бүген. Һәм атлый алдым дип ышанам. Ул гөлләрдә матур таҗлар, хуш исле гөлләрең һәм гөлләрең кояшка карый. Шулай дип әйтәсең килә. Тормышың да, язмышың да, җырларың да гел шул тарафка карап торсын. Амин. Инде бүгенге тапшыруыбызны ахырына якынлашты. Булай дип әйтер идем. Бер карашлы дигән сүз яңгыраткан идем тапшыруның башында. Шуны дәвамлап әйтәсем килә. Берәр мәсәлән эш башкарганда, ягъни йөгерүгә чыкканда, йөгерә, бер карашлы кешеләрне компанияга эзләмик. Ул яшәү белән бер алымда, бер сызыкта яши йөгерә, бер карашлы кешеләр үзләре табыла. Мәсәлән, сәнгать күгендәге матур күңелле кешеләр арасында бүген Айсылу белән минем аралык кебек бер карашлы. Тапшыруда бер карашлы юлны барладык. Һәм әйтәсе килә. Ул җәһәттән дә халык барысында аңлый, ләкин шундый да бар. Үкшәләргә басып арттан этәреп җибәрә торганнары була. Ансы синең өчен, синең турыда сөйлиләр икән, димәк син алдарак. Синең тормышыңны тикшерәләр икән, димәк синең тормышың кызыклырак. Синең төпшиләр икән, синең хакта күбрәк. Димәк, син көнләшерлек кеше. Димәк, барда яхшы булачак дип әйтәсе килә. Һәм теге якта тамаша кылучыларыбыз ансы көн кебек ачык инде, синнән башка да беләбез дип әйтсәләр, көн дибез. Көне дә шулай ачык, төне дә, чөнки көндә кояш бар, төндә йолдызлар яктырта. Яктылыкка карап бергә барыйк. Киләсе күршүләргә кадәр әлегә сау булыгыз. Дорогие гости, мы рады приветствовать вас в нашем ресторане «Обширон». Приглашаем вас насладиться вкусом и атмосферой уюта. Познакомьтесь с нашим разнообразным меню, в котором вы найдете блюда для каждого вкуса. Надеемся, что вы полюбите наш ресторан и станете постоянными гостями.